Сизәсезме, дусларым? Изге анабыз табигать киң колачын җәеп безгә ашкына. Табигать әнкәбез көмеш кояш нурларына төренеп үскән әнис, бөтнек, ромашка чәчәкләренең исен кушып, кошлар җыры белән дулкынландырып, безне җылы кочагына ала. Шау чәчәкле болын үзәнлекләр, куак әрәмәләр, энҗе зөбәрҗәтләрдәй чәчәкләр белән бизәлгән калкулыклар, чабыр үләнле тау битләре колакларга нидер пышылдый. Табигать ананың зәңгәр күге ак болытлары белән бүген безгә тагын да якынрак төшкән кебек. Ямьле Ык буенда нигез корган ата-бабам безнең өченгә. Бәхетебез таптык шушы җирдә. Без бәхетле газиз Мөслимдә. Каршыбызда районыбызны урталай бүлеп, гасырларны гасырларга, халыкларны халыкларга ялгап, җырларга кергән сөекле Ык елгабыз ага. Якын күршебез башкорт җиреннән башланган 598 чакрымнарга сузылучы бу елга табигать анабызны мең еллар буена сугара, шифалы сулары белән туендыра. Ык ул Мөслимнең генә түгел, татарның да тарихи символы. Хун бабаларыбызның нәсел тамгасы Казан үзәгендә милләттәшләребезне, барлык халыкларны сәламли. Бөек Кытай диварларыннан Дунайга кадәр дөньяны тоткан бөек төрки каханәттән соң Болгар цивилизациясе чәчәк ата. Татар халкы шушы бабаларыбызның батырлыгын, алар ирешкән югарылыкка тапшыру миссиясен үз иң башларында күтәреп бара. Касыйм, Әстерхан җирләрендә мишәрләр, керәшеннәр, ногайбәкләр һәм башка халыклар арасында Мәрҗани гыйлемнәре, Тукай шигырьләре, Сәйдәш музыкасы, Урманчы сурәтләре аларны да, безне дә бер рухи табынга җыя. Менә бу бүгенге гүзәллек шуның ачык дәлиле. Борынгы бабаларыбызны, баһадирларыбызның барлык сыйфатлары, өмет омтылышлары безнең гореф-гадәтләребездә, яшәвебездә, телебездә, җырларыбызда. Без табигать балалары. Без табигать анабыздан аерылгысыз. Без Татарстан уллары, Татарстан кызлары. Мең елдан артык ислам динендә иманлы тормыш алып барабыз. Талантның да иң олпаты бездә. Зөлфәт, Харрас, Наиз, Зифалар, алар рухы иңгән изге җирдә мең күңелле назлар, шифа бар. Иң зур куанычыбыз икмәк. Язын алтын бөртекләр җылы буразнага сибелде. Әнә, бүген тук башаклар җиргә сыгылган. Алтын иген басулары. Сездән дә матуррак, сездән дә куәтлерәк тагын ни бар икән бу дөньяда? Башаклар безне җирдән өзегез дип җырлыйлар. Җырлы халык бездә, моңлы халык. Тырыш та ул, уңган, көчле дә. Икмәк тәмле, яшәү, тормыш ямьле. Безнең якта, безнең Мөслимдә. Син минем үз илем, үз әнкәм, үз телем. Син минем иң татлы җимешем. Аерылып китсәм дә, чит җиргә еракка, моң булып төшемә керерсең. Мөслимем, Мөслимем, син бәллүр бишегем, күңелне тибрәтә исемең. Кайларда булсам да, яшәсәм, торсам да, синнән ваз кичмимен, Мөслимем. Без үзебезне туган анабыз, туган табигатебезгә, авылга багышладык. Без мәңге аерылгысыз. Үткәнебез, бүгенге көннәребез, киләчәгебез үзебездән тора. Киләчәгебез һичшиксез якты булачак. Кояш белән торып, кояш белән ятып җир анага кадер-хөрмәт күрсәтүчеләрне һичшиксез бәхет һәм шатлык тулы мул киләчәк көтә. Син минем иң татлы җимешем, аерылып китсәм дә чит җиргә еракка, моң булып төшемә керерсең. Мөслимем, Мөслимем, син бәллүр бишегем, күңелемне җыр булып тибрәтә исемең, тибрәтә исемең. Айларда йөрсәм дә, яшәсәм, торсам да, синнән ваз кичмимен, син минем Мөслимем, син минем.